Әбиәлі районы Хамит ауылы менің хәтердә нык уелып калган. Чөнки минең баласак шул авылда үтте. Оның табигаты, каргайлы кара урмандары һәм әлбиттә Кагы елгаһы. Шул елга Хамит авылын өскә бүлеп ага. Һеҙҙең игътибарға Кагы ташы көйө. Был көй бәлки Кагы авылы менән бәйлелер. Кагы авылы Белорет районында урынлаша. Мин тарихын был көйҙең әйтә алмайым. Һеҙҙең игътибарға Кагы ташы.